Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Әссалату вәссәламу аля расулилләһи Мухаммадин ва аля алихи ва сахби әҗмәин. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи бәрәкәтүһ. Бу дөньядагы яшәешебез, тормышыбыз бары тик Аллаһ Тәгалә кушканча, Аллаһ Тәгалә риза булырлык яшәргә тырышу. Ягъни ике дөнья бәхет сәгадәтенә, ике дөнья шатлыгына ирешергә тырышу. Бу дөньядагы бәхет, сәгадәт, ул да булса Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп, Аллаһ Тәгалә тыелганнардан тыела алу. Пәйгамбәрбез саллаллаһу сөннәте белән яшәп, Кул ин кунтум тухиббуналлаһ фаттабигуни дигән аяти кәримәгә туры китереп, әйт я Мухаммад, минем сөеклеләрем булырга теләсәләр, Аллаһ Тәгаләнең мәхәббәтен яуларга теләсәләр, миңа иярегез, минем сөннәтемне тотыгыз дип аңлатылган аятенә туры китереп яшәп, бу дөньядан иман белән үтеп китү. Бу дөньядагы бөтен бәхет сәгадәт шунда. Чөнки шуның аркасында ризык мал бәрәкәте килә, гаилә бәрәкәте килә, балаларыбыз тәртипле була һәм тормышыбыз да бәхеттә, сәгадәттә үтә. Икенче дөньядагы, ахирәттәге бәхет сәгадәтебез, ул да булса җәннәткә, Аллаһы Тәгаләнең риза булган урынына эләгү. Шуның өчен тырышабыз. Шуның өчен Аллаһы Тәгалә каршына килеп басабыз. Намазларыбызда, уразаларыбыз белән, гаетләребездә, җомгаларыбызда. Бигрәк тә җомга көннәрендә. Җомга Аллаһ Субхана Тәгалә тарафыннан Коръәни Кәримдә белгертеп куелган аерым бер көн. Я әйюһәлләзина аману. Әй иман китергән бәндәләр, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Иза нудия лиссалати мин яумил җумуга. Әгәр дә җомга намазына чакырылсагыз, азан тавышын ишеттегезме? Яки бер кардәшегез сезгә әйттеме, яки ниндидер бер шушындый бер мәгълүмат каяндыр алдыгызмы, шушыны ишеттегез, күрдегез, укыдыгыз исә, фәсгау иля зикрилла. Җомга намазына Аллаһ Тәгаләне зикр итәр өчен йөгерегез. Вазарул байк. Дөньягызны ташлагыз. Дөнья синнән дә, миннән дә кала, бөтенесеннән кала. Пәйгамбәрләрдән дә калган, фиргауннардан да калган. Дөнья шулай Аллаһ Тәгалә кушканча бара. Син бөтен дөньяны кочаклый алмыйсың. Чакырылдың исә җомга намазына ашык, йөгер ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Коръәни Кәримдә ассызыклап, ассызыклап, әй иман китергән бәндәләр, ишеттегезме, йөгерегез. Ташлагыз дөнья эшләрегезне. Шуннан соң җомга зикрен, җомга намазларын үткәрдегез исә, дөнья эшләрегезгә таралыгыз һәм эшләрегезне дәвам итегез. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен. Шушы җомгада алган Аллаһ Тәгаләнең нурын күңелегездән чыгармыйча, дөньяда яшәвегезне дәвам итегез. Шуның бәрабәрендә бәрәкәт килер ди. Җомга намазы үзенә бер Аллаһы Тәгалә каршында күркәм булган бер намаз. Җомганың хөтбәсе бар, җомгага килүнең әдәбе бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә әйтеп калдырган рәвештә җомганы хаҗул фукара ди. Ягъни хаҗга бара алмаган, мөмкинлекләре булмаган кешеләргә иртә белән гөселләнеп, пакъланып, җомга вакыты килер алдыннан Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен дип ниятләп, җомга намазын укырга барам дип мәчеткә чыгып китте исә, хаҗга бара торган әҗер-савап булачак, ди. Җомга намазына килгәндә дә белеп торыгыз, мәчетләрнең ишек төпләрендә, капка төпләрендә фәрештәләр җыелышып тора һәм сезне килгән һәрберегезнең исемлекләрен, исемнәрен исемлекләргә теркәп баралар, ди. Һәм шушы килгән кешегә Аллаһ Субхана Тәгалә тарафыннан бихисап әҗер-савапларын билгелиләр. Хаҗ әҗер-савапларын билгелиләр. Кергән вакытта, килгән вакытта берникадәр әдәпләрен белергә тиешле. Әгәр дә син җомгага киләсең икән, пакъланып, чистарынып, матур киемнәр белән кил, пөхтә булсын. Яңа кием булу дигән сүз түгел, пөхтә булсын, чиста булсын. Шулай ук инде өс-башың, кыяфәтең дә пөхтә булсын. Һәм синнән начар исләр килмәсен. Сарымсак, суган кебек, әче торма кебек шушындый бер исләр бар икән, син инде уртага ук кереп утырма. Килдең исә җомгага, иң арттагы сафларга барып утыр. Кешегә начарлык китермә, чөнки фәрештәләрне качырырсың, кешеләрне бимазаларсың. Кергән вакытта да мәчетнең әдәпләре бар. Мәчеткә кергәч тә, әгәр дә хәзрәт вәгазь сөйләми икән андагы имам, ике рәкәгать тәхият мәчетне намазын укып ал. Бу нәфил. Кайбер кешеләр моны ваҗиб дәрәҗәсенә күтәрделәр. Ягъни утырмыйлар. Утырырга ярамый. Хәтта Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтелгән хәдисе бар, намазыгызны укымыйча утырмагыз, дип шушы нәфил намазын ваҗиб дәрәҗәсенә күтәрәләр. Бу хәдис, әлбәттә, башка мәсьәләдә әйтелә. Сөннәт намазы, җомганың сөннәте турында, тәхият мәчет намазы турында түгел. Аннан соң инде әгәр вәгазь сөйли икән хәзрәт, имам, ул вакытта кер дә тыныч кына укы һәм колак сал. Чөнки җомганың иң кыйммәтлесе, ул да булса үгет-нәсихәт тыңлап, шул үгет-нәсихәтне күңелеңә сеңдереп, шуны кайтып үзеңнең әһелләреңә дә сөйләү. Үзеңне икенче җомгага кадәр шушы үгет-нәсихәт белән тәрбияләп йөрү. Намаз, әлбәттә, беренчел. Намаз, әлбәттә, кыйммәтле. Ләкин үгет-нәсихәт бөтен халык тыңлап утырган вакытта синең дә кереп шушы үгет-нәсихәткә, хәзрәтнең сөйләгән вәгазенә колак салу бу ваҗиб булды. Чөнки җәмәгать тыңлый. Җәмәгать тыңлый. Җәмәгать тыңлагач, синең дә тыңлавың ваҗиб, синең өстеңдә бу сөхбәтне, бу вәгазьне, үгетне тыңлавың ваҗиб була. Шуннан соң инде әлбәттә, тагын бер нәрсәне белергә, әгәр тәһарәтең булмады исә, мәчетләрдә тәһарәтханәләргә керергә, керергә туры килде исә, тыйнаклык белән пычратма. Күпме булдыра алганча суны әрәм итмә. Күпме булдыра алганча син анда кешеләргә зарар китермә. Син су түгерсең дә, мәчеттәге шушы хәзер тәһарәтханәләрдә анда күбесенчә идәннәре тайыла, тайгак, тайылып җыгылса, кайбер картлар, олы кешеләр, син гаепле булырсың. Алла сакласын. Шулай ук инде кергәч тә сөйләшмә. Кайбер кешеләр бүгенге көндә телефон алып керәләр. Ягъни мәчеткә кереп утыралар да, яки мин аңламыйм дигән була, яки аңласа да, әй, бу минем хәзрәт түгел, минем күңелем җата торган хәзрәт түгел, аның вәгазьләренә колак салмыйм, өстемдәге булган фарызны, намазны һәм шушы минбәргә менеп гарәпчә булган хөтбәне генә тыңлыйм да, шуны өстән төшерәм дип әйтә торган бер галәмәт бар. Юк. Буның белән генә булмый. Чөнки хәзрәт, имам кеше вәгазь сөйләгән вакытта, дәрес буларак сөйләсә дә, әле җомга вакыты кермәгән булса да, бу бер нур. Синең аңламасаң да, аңлап бетермәсәң дә, нур булып күңелеңә керә. Бер вакыт җитәр, Аллаһ Тәгалә синең аңыңны, акылыңны ачыр һәм син моны искә төшерерсең. Кара әле, я Раббым, бу сүзләрне кайчандыр мин ишеткәнем бар бит, дип әйтерсең. Ул сиңа бер нур өстенә нур булыр, сине тагын да ныгытыр. Шуннан соң инде имам хөтбәгә чыга. Кайбер мәчетләрдә Коръән укыйлар. Вә иза куриәл Куръәнә фәстәмигу ләһу вә анситу. Коръән укыган вакытта тыңлап торыгыз, тынып калыгыз, селкенмәгез. Ләгалләкум турхамун. Бәлки шушы гамәлегез өчен җәннәтле булырсыз, ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Чөнки Коръәни Кәрим Аллаһ Тәгаләнең сүзе, кәламуллаһ, кәлам шәриф. Аллаһ Тәгалә аятлары белән безгә мөрәҗәгать итә. Аны тыңлау безгә фарыз була, ваҗиб була, бөтен җәмәгать тыңлаганда. Шуннан соң намазлар укылганнан соң, әнә ул җомганың дүрт рәкәгать сөннәте дә бик кыйммәтле сөннәт. Бик кыйммәтле, чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва укыган сөннәт дип атала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва дәвамлы укыганга күрә, Мән ютигыр расул фәкад атагаллаһ. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ияреп, аның шушы кушканына итагать иттең исә, син Аллаһы Тәгаләгә итагать иткән буласың. Ва мән гаса расул гасаллаһ. Кем дә кем Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи тискәрләнде, каршы килде исә, димәк, Аллаһы Тәгаләгә каршы килде, гаси булды. Шуннан соң хәзрәт имам Минбәргә менеп басып, гарәпчәсен сөйли һәм ике арада татарчасын да сөйли. Кайберләр ялгышлыклар бар, гарәпчәсен тыңларга кирәк, ләкин теге татарчасы вәгазь. Татарчасын тыңламасаң да була, торып намазлар укысаң да була, фәлән догалар кылсаң да. Юк, минбәргә менеп басты исә, Дога кылынды исә, икенче азан әйтелде исә, ни бер дога, ни бер тәсбих, ни бер Коръән уку, ни бер намаз, бөтенесе дә тыелды. Әгәр дә укый торган, башлаган булса, хәзрәт чыгып басканчага кадәр, ул вакытта, әлбәттә, син дәвам итеп укып бетерәсең, ләкин яңадан башлау юк. Бөтенесе дә, бөтен гамәлең юкка чыгыр. Кайбер фәтвалар бар, 40 еллык җомгаң җилгә очачак ди. Әгәр дә хәзрәт минбәргә чыгып басты исә дә һәм шуннан гарәпчәсен сөйләде, һәм шунда татарчасын да өстәп куйды исә, татарчасы да хөтбә. Гарәпчә генә түгел, татарчасы да хөтбә. Чөнки ул аңламаган кешеләр өчен аңлату. Шуннан соң ике рәкәгать фарызын укыганнан соң тагын дүрт рәкәгать сөннәте бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу укыган сөннәт. Мин мосафир, яки мин тегеләй, мин моны күрмәдем, мин хәдисләрдә күрмәдем. Кем булдың син хәдисләрне хәдис дигән сүз белән авыз чайкарга? Хәдис галимеме? Син мөҗтәһидме? Әбу Ханифа, Имам Шафигый, Әхмәд ибн Хәнбәл, Мәликиләр дәрәҗәсендәме? Яки шул ук якын тирәдәге галимнәр, мөфтиләр дәрәҗәсендәме, имамнар дәрәҗәсендәме? Мин күрмәдем, мин укымадым дип әйтергә. Без бары тик иярергә тиешбез. Килдек исә, Вагтасиму бихаблиллаһи җәмиган, Аллаһ Тәгаләнең Коръәненә, Аллаһ Тәгаләнең диненә җәмәгать белән җабышыгыз. Вә ла тафарраку, тафрик кылмагыз, аерылмагыз. Сезнең аркада, сезнең сәбәптән аерылышулар, фетнәләр чыга күрмәсен. Әл фитнәту ашадду минәл катли. Кеше үтерүдән дә кабахәтрәк фетнә чыгару. Шуннан соң инде, әлбәттә, тәсбихлар белән догалар кылып, Коръәннәр тыңлап, дөнья эшләренә таралышабыз. Ни өчен? Чөнки шушындагы булган, җомга намазындагы алган нурны күңелебездә саклап, дөньяга чыгабыз. Дөньяның зөлмәтенә, караңгылыгына һәм үзебезне шушы дөньядагы начарлыктан, яман эшләрдән саклап калыр өчен шушы нурны саклап, Бисмиллаһир рахманир рахим дип, Аллаһы Тәгалә риза булсын дип эшебезне дәвам итәбез. Җомга намазлары, җомга көннәре бик хәерле көннәр. Аны бик кадерләргә кирәк. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрдаим безгә әҗер-савапларын насыйп итсен, һәрдаим безгә бездән риза булып, безгә үзенең рәхмәтен яудырсын. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһ.